Балалар үшін жырлар язылмый, кайбер мәктәпләрдә жыр дәресләре укытылмый. Татарстан Дәүләт Советының Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитетында шул хакта сөйләштеләр. Топтар жыр сәнгате балалар турында онытмадымы? Эфирда таяны нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иңелек кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтегезне сез төймәләр ашада белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Дөрестән дә әлеге мәсьәлә актуальмы, Рәхәйл әфәнде? Ни өчен моны күтәреп чыгарга уйладыгыз? Без бит инде язучылар күп очрашуларга ярбыз, мәктәпләргә, балалар арасына. Менә хәзер мин бик бер генә тапкыр түгел, шактый күзәтүләрем буенча әйтәм, балалар чыгып җырлый, мәхәббәт турында, мин сине яратам, нигә килмисең иркәм. Мин сорыйм инде, нишләп балаларга бит хас үзенең җырлары бар, балалар өчен. Нишләп балалар җырлары җырламыйлар дип. Алар әйтәләр, балалар җырлары юк, укытучылар әйтәләр. Ул әлбәттә җырлар бар инде, чөнки менә 80нче елларда Совет уласы бетмәгән вакытларда гел балалар җырларына конкурслар игълан итеп торалар иде. 2 ел сайын, 3 ел сайын. Һәм ул вакытта гаҗәп балалар өчен җырлар языла, шагыйрьләр, композиторлар, җырчылар бергә хезмәттәшлек итә. Аларның барысы да әлбәттә мин шедевр, шах әсәрләр булган дип әйтмим. Ләкин бүгенге көнгә килеп җиткәннәре дә бар. Ләкин алар инде аз, чөнки күп җырлар чыгып кала, җырның да һәр заманның үз җыры дигән сыман. Шуңа күрә бүген менә Мәдәният министрлыгы шушы мәсьәләгә, шушы проблемага игътибар итсен, аны бер тәртипкә салсын дигән сүз иде ул. Элек дөрестән дә совет сәнгате дигән төшенчә дә булгандыр. Дөресме, Масгуд әфәнде? Дөрес. Һәм бу очракта менә шул ук совет замандагы менә Рәхәйл әфәнде әйтеп киткән, бәлки шул ук системаны яңартып җибәрергә кирәктер. Аерым бу юнәлеш буенча бәлки эшләү җитмидер. Кемнедер бит инде мәсәлән мәҗбүр итеп кенә эшләтеп булмый. Килешәсезме моның белән? Бик килешәм, ләкин мәктәпләрнең программаларында хата бар. Алар гади бер мәктәптә теория белән мавып китәләр. Кабалевский системасы дип нотага өйрәтә башлыйлар. Минемчә, балалар җырларга тиеш. Җырларга тиеш. Менә минем хатыным хор буенча укып бетереп, мәктәптә хор укытты балаларны. Ул үзлегеннән, үзенең батырлыгы белән балаларга җырлар, төрле җырлар. Совет чорында бу. Күрше рус группларында рус укытучысы система бирә, нотограммасы бирә. Мәктәп конкурсларга баралармы, концерт куялармы, ата-аналар җыелышы буламы? Җырларга шу татар балаларын чакыралар, җырлый белгәннәрне чакыралар. Менә шул системарак булса, балалар күбрәк җырларга тиеш. Алар телне дә өйрәнәләр шунда, җырны да өйрәнәләр шунда, һәм мәдәниятны да, тарихын да барысын да беләләр. Тел мәсьәләсенә әйләнеп кайтырбыз. Рима ханым, ни өчен хәзер балалар өчен татар җырлары юк дип уйлыйсыз? Менә әйттек бит, мәктәптә төрле система белән эшли дип. Масгуд абый әлеген әйтте. Шуннан да элек бар иде, теге ашашка урыны башка диләр. Төрле система белән эшләргә була. Анда теге төп ноталарны өйрәтергә, озынлыкларын, тегесен, монсын өйрәтергә була. Җыр дәресләре ул җыр дәресләре булырга тиеш. Җыр дәресләрендә булган җырлар безнең композиторлар без язган җырларны балаларга өйрәтеп һәм тематикасын табып, әйбәт, нормальный җырлар өйрәтергә тиешләр. Хәзер андый менә бу композиторның җырын Мансур Музафаров та яза иде элек, Заһид Хәбибуллин бик күп яза иде. Гомумән бөтен композиторлар, Нәҗип абый да яза иде җыр текстларын, җыр музыкасын. Балалар өчен. Бик күп композиторлар, композиторлар җыр чыгара, балаларга да язалар, улларга да язалар. Хәзер балаларга да язу юк, улларга да бик язу юк. Профессионал композиторларны әйтәм. Чөнки теге бик күп артистларыбыз бик күп бит җырлыйлар, чыгалар, үзләре язалар, үзләре фонограммасын ясыйлар, үзләре чыгып җырлыйлар, үзләре шигырьләрен язалар. Менә алай ук булырга тиеш түгел. Ниндидер менә союз композиторлар союзында, мәсәлән, язучылар союзында шулай ук ниндидер сборниклар чыгарып, ниндидер җыелмалар чыгарып, җыр менә бу балалар җыры, менә бу Зурлар өчен җырлар дигән элекке шикелле китаплар
чыгарлайды юк хәзерләр. Безнең студияда композиторларыбыз да бар. Азат әфәнде, Эльмира ханым, килешәсезме һәм барысын да композиторларга гына әйләндереп калдыру монда урынлы микән? Минемчә шулай дөрес. Чөнки менә мин магазиннарга, китап магазинына кергәнем күп бар, әйме? Балалар өчен китаплар, шигырьләр күп. Шунап тор күп. Значит, күп алар. Әмма җыр китаплары аз. Шунысы да аз. Мин менә бик күп жюридә булырга туры килә, балалар конкурсында мин утырам инде, жюри агзасы булып. Шунда менә шулай кызык әйтәсем килә, бер 15-20 ел элек bir kişide bir 5-6 mərtəbə işləyirəm Zakariya җырын. Şundan başqa barla җырламайды. Şundan sonra bir kompozitör чыгарды disk үзенең җырлары белән. Анда бар әйтәләр бит плюс и минус фонограмма бар, әйме? Шуңа ул диск чыккас конкурста гел шундый җырлар китте. Bu bulaşsa buluşa diyeceksiniz. Çünkü fonogram bütün kişiler bit işletilmiyor. O bit akşada tura. O bit finans ve yaktada. Şuna şurada disk kitaplar mimşe disk bilen çıkardı iş. Onda bulga iş jırның plusu tavış bilen iyi minusu bulga iş. O çakta onlar rahatlem jırlayacaklar. O bu kişiye доступный була. Композитор гына түгел, монда бит әле шагыйрь булырга тиеш. Шул башкаручыдан да күп әйбер тора. Хәзер бит инде аранжировка дигән төшенчә дә бар. Эльмир ханым, менә сезгә мәсәлән алып килсәләр, балалар шигырен дип әйтик. Сез аннан җыр ясарга әзерме, әллә ул сезнең өчен кызык түгелме? Мен инде баштанрак башлыйсым килә сүзем өчен ки монда инде күп кенә фикерләр яңгырады. Нәрсә дип әйтәсе килә? Шуннан да менә Рыкаил әфәнде әйтеп узды, 80нче еллардан башланган безнең балалар конкурслары дип. Шәхсән мин менә 92нче елдан бирле балалар конкурсыннан үсеп килгән кыз дип әйтәсем килә, чөнки ул вакытта без Тургай балалары, анда Таң йолдызы кебек конкурслар ел сайын 2 елга бер гадәти формада уздырыладыр. Һәм алар монда балаларның вокаль сәләтен барлау түгел, гомумән композиторларга шушы яңа җыр тудыру мәсьәләсе беренче урында торадыр. Һәм менә шунда мин автор башкаручы буларак үземнең менә шушы профессиональ дәрәҗәдә үсүемне шушы конкурслар белән бәйлисем килә. Һәм мин аларга бик рәхмәтлемен дә. Менә ул вакытта шуннан да шушы сборниклар чыкты. Без Тургай балалары дигән сборник чыкты, Таң йолдызы дигән сборниклар чыкты. Шушы конкурста яңгыраган җырлар. Һәм әлбәттә менә мин бүген кассетамны да алып килдем. 98нче елда чыккан кассета менә монда 16 җырым бар минем. Менә бу кассета инде кем миңа элемтәгә чыгала, ул кулдан кулга йөри. Аны инде магнитофонны тапкан кеше яздырып, хәзер шушы фонограмма яздырага инде цифровой форматка күчереп йөриләр. Бу кешеләр хәзерге мәктәп укучылары мөгаен бу кассетаны күрсә, ничек файдаланасы икәнен дә белмәскә мөмкин. Ул сатуда юк. Әлбәттә мин аны үз финанс чыгымнарыма чыгардым. Бәләкәй вакытта әтиәниләр ярдәмендә. Шуңа күрә бу минем инде менә шәхси үземнең шушы кечкенә вакыттагы табышым дип әйтәсем килә. Һәм ул бүгенге көндә дә менә шушы кассетадан чыккан Умырзая, анда Әби сандыгы, Созвездиедә һәм башка конкурсларда 20 ел элек язылган җырлар бүген генә үзенең тамашачысын тапты дигәсем килә. Менә шушы кечкенә генә тарих. Ә бүгенге көнгә килгәнгә, менә әлбәттә миңа җыр язып бир дип килсәләр, мөрәҗәгать итсәләр, мин әлбәттә бу эшкә алыначакмын. Һәм Союз композиторов дигән сүз чыккач инде мин инде композиторлар берлеге әгъзасы буларак әйтәсем килә. Әлбәттә безнең соңгы елда 2016 елларда җыентыклар чыкты, ләкин алар инструменталь әсәрләр белән чыктылар. Менә балалар өченме бу? Нәкъ белән балалар өчен. Һәм без бөтенебездә яшь композиторлар инде бик күп булмасак та, шушы җыентыкларга яңа әсәрләр эшләдек, яңа әсәрләр тудырдык, яздык. Ләкин җыр ягыннан мин килешәм, кытлык, моның өстендә әле эшләргә кирәк. Җыентыкларны яңадан барлау гына түгел, классик композиторларыбызның әсәрләре архивларда яталар, тарих тузанын кундырып. Аларны киредән нәшр итәргә кирәк. Күбрәк элек дип сөйләшәбез, моңа кадәр булган дип. Айсылу, сез дә укытасыз, ялгышмасам, дәресләр, ниндирәк җырлар тәкъдим итәсез балаларга? Минем дә шуны әйтеп үтәсем килә, җырлар бар, алар җыентыклар бар, ләкин алар танылмаган. Менә хәзерге заманда бит инде җырлар ничек таныла, кеше аны ничек белә. Бере башкаручы җыр әзерли дә, аны телевидениегә, радиога, ротациягә бирә, һәм җыр безнең колакта яңгырый. Шуңа күрә балалар инде күбрәк балалар җырларына алынмый, күбрәк инде олылар җырларына аларның башкарасы килә. Һәм инде интернет заманында беркемнең дә җыентыкларга карап, нота буенча җыр өйрәнеп утырасы килми. Әзер минус белән генә башкарасы килә. Әле күп кенә балалар барыбер шул ук рус җырларын тыңлый, чит ил эстрадасын тыңлый дип әйтик. Бу бәлки татар балалар өчен булган җырларның әле сыйфаты хакында да сөйләнми икән. Ничек уйлыйсыз, Рима ханым? Онсы да бар.
сыйфаты хакында да уйларга. Шуннан да бу эш белән чын мәгънәсендә профессионал композиторлар эшләргә тиеш. Менә. Профессионал түгел. Финанс яктан отышлымы бу? Хәзер бит инде барыбер җырчы килгәндә, җырны яздырганда да, мәсәлән, клип төшергәндә дә күп мәсьәлә акча ягына барып тоташа. Акча ягына мен шуның өчен Кем шөгыльләнергә тиешкән? Рәхмәт әфәнде. Моның белән кемдер контрольдә тотып, бәлки аерым программа булдырырга кирәк түгел микән? Композиторлар берлеге дә эшләргә тиеш. Менә Мәдәният министрлыгы аша эшләргә тиеш. Сүздә юк. Чөнки композиторлар союзы да, язучылар союзы да ул турыдан-туры мәдәният министрлыгына карый. Монда бер нәрсә дә эшләнмәй дип әйтеп булмый. Мәсәлән, киләсе елда Татарстанның 100 еллык уңаеннан грантлар бирү, мәсәлән, балалар өчен язган әсәрләргә 12 әсәр 50 мең, балалар өчен музыкаль әсәрләр диелгән инде 20 грант 70 мең сумнан. Ләкин мин үзем бик аңлап бетерә алмыйм теге хәзерге заманда. Конкурс аңлашыла ул теге шундай темага мәсәлән туган илне ярату конкурс игълан ителә, шагыйрь белән композитор табыша, сөйләшәләр, иҗат итәләр, ул бит җыр дөресен әйткәндә коллектив иҗат әле ул. Әлбәттә башта сүзләр кирәк, аннан соң музыка исә киресенчә дә барган икән, җырчы. Грант менә заявка бирәсең инде, мин шушындый музыкаль әсәр язам дип. Ул музыкаль әсәр ничек килеп чыга, нәрсә була ул, нинди жанрда була? Без бит монда сөйләшәбез. Киң кулланышлы, киң нигә гавамгә, гадәти мәктәпләрдә менә балалар концертларда катнашалар бит. Алар бит ниндер катлаулы әсәрләр җырлый алмыйлар да әле, аны бит өйрәнергә кирәк. Мәсәлән, инструмент. Кирәк микән әле бу? Фикерегезне онытмагыз, без рекламадан соң дәвам иттерербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянып тапшыру без бүген балалар өчен иҗат ителгән җырларга кытлык булуы хакында сөйләшәбез. Рәхмәт әфәнде, монда Рим ападан да фикер яңгырады, миллилекне дә әле сакларга тиешбез дип. Монда профессиональ җыр турында бармы? Әнәк менә мәктәпләрдә аның бәлки җырга мәхәббәте дә булмаска мөмкин ул балаларның гадәти рәвештә монда без күтәреп чыктык инде мәктәпләрдә әле кайбер мәктәпләрдә җыр дәресләре дә укытылмый дигән теманы. Менә бу очракта бәлки татар телен, милләтне үстерү дигән төшенчә буенча эшләгәндә бәлки нәкъ менә җыр аша, милли җыр аша, аерым алганда балалар җыр аша да үстерергә кирәктер аны. Ул да бик кирәк гонсор әлбәттә элемент, ләкин сүздә юк инде җыр белән генә саклап калып булмый. Әгәр ул телне белмәсә, ул аның теге җырның мәгънәсен дә, рухын да аңламый бала. Иң беренче нәүбәттә әлбәттә телне өйрәнергә кирәк. Монда инде бәхәс булырга мөмкин түгел. Җыр шуңа ул бер ярдәмче, бер теге кошның ике канаты булган сыман, берсе мәсәлән тел әдәбият, икенчесе җыр дип уйлыйм мин. Ул телне саклау чарасы. Телне сакларга да ул ярдәм итә. Анысы җырга мәхәббәте булган кеше бала чагыннан ук татар моңына мәкиббән булу үсә икән, ул әлбәттә үзенең теленә дә, үзенең халкына, үзенең тарихына да битараф булмый. Һәм безнең бер видеоязма да бар, әйдәгез карап үтик әле. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Проблемы песен на татарском языке для детей существуют уже много лет. Это не просто проблема, биг зур проблема. Я в последние годы меньше выступаю, потому как почти 15 лет работаю в музыкальной школе с детьми. И на сегодняшний день у меня почти 30 учеников. И что самое немаловажное, будучи городской татаркой, вы знаете, как преподавался татарский язык, как мы разговаривали в то время, почти не говорили на улицах на татарском языке. Конечно, это отразилось на знании языка, и я просто с годами начала осознавать, как много я потеряла, как много я не знаю татарских слов. И именно татарские песни мне помогли и правильному произношению, и какой-то словарный запас приобрести. Татарча күбрәк җырлар тыңлаган булса, бәлки Эльвира Розали да хәзерге җөмләләрен татарча сөйләгән булыр иде әле. Мәсгуд әфәнде, менә бу нәкъ менә милилеккә басым ясасак, сезнеңчә хәзер ситуация ничек үзгәрергә тиеш? Балалар нәкъ менә сыйфатлы шул ук вакытта һәм милли үзаңны тәрбияли торган җырлар тыңласын өчен. Мин тәкъдим рәвешендә генә әйтер идем. Нәкъ менә тәкъдим кирәк. Монда кытлык икәне аңлашыла. Ике министрлык дуслашып, мәдәният һәм мәгариф министрлыклары дуслашып, композиторларны исәпкә алып, списокларын төзеп, һәр композиторга заказ биреп яздырсалар, балалар өчен махсус җырлар. Менә бит әйтеп торалар, шигырь бирсәләр, язабыз инде аны дип.
Дөрес. Біздің бит қайсы Композитор қалама айтты. проблемасында проблема. Мәселен, композиторлардың исемлік қаларға. Қайдалар? Мен татарша әлі бит шын татар рухында күй жаздыру үшін шигырьләр дә укый белергә тиеш. Ул үзе сайлап ала. Менә элекке композиторлар шулай сайлап ала бит. Сез шулай сайлап ала идегез. Әлбәттә. Хәзер бит шушында укып сайлап алучы композиторлар алар менә Илмир бар да инде. Илмир Низамов белмим аңа китереп бирәләрме или шигырьләр укыймы ул? Әбулай бит андый композиторлар юк. Димәк, композиторларны әзерләү мәсьәләсе дә безнең авылда килеп баса. Бу Кем проблема әзерләргә тиеш? Шулай композиторларны һәм алар тәрбияләнергә тиеш дип Композиторларны, шагыйрьләрне шулай ук шагыйрьләр әлбәттә ул теге табигать бүләге, композитор да табигать бүләге, ләкин ул милли тәрбия алырга тиеш. Монда шул гына түгел микән? Укытып кына композитор ясап булыр микән кешеләрдән? Ничек уйлыйсыз? Мин шуны әйтәм инде, менә Римма ханым әйтте, мин профессиональ композитор түгел, мин бит композиторлык укымаган. Мин башка тормонда битердем. Шуңа мин көй яза башладым. Әлбәттә минем көйләрем күп, спектакльләр 70-тән артык. Балалар өчен бик күп язам мин спектакльләр. Бүтән мультфильм татар мультфильмда бүтән татар мультфильмның Абдулла Алиш әкиятләрендә минем музыка. Мин аңламадым. Нәрсә, кем ул профессиональ композитор? Син менә Канадада аласың, ниләр, консерваториядә диплом. Мин консерваториядә битердем. Сәбир түгел дип уйлыйм. Аты белмим инде. О андай хәл бик күптән гел сорау, чөнки менә сорасадык булса, теге дөньяга киткәч саналмады. Ул Аны алдылар бит әгъза Монда сүз килеп терәлә композиторлар союзына. Исемлек композиторлар исемлеге һәм аларны тәрбияләү бурычы союзга йөкләтелгән, уларны окларга Талантлы тиеш. кешеләр бар бит, талантлы балалар. Әлбәттә бар. Менә шуларны күтәреп, менә Азатны гына карыйк, мисалы. Ул син кайсы месимме Актанышмы? Актаныш. Актанышта талантлы булган Казанга алып килгәннәр махсус музыкаль мәктәпкә. Бу мәсьәлә дөрес. Безне эзләп йөрделәр. Бүтән район буйлап безне эзләп йөрделәр. Һәр районнан Актаныштан икәү идек без. Бу адам берәү ара барса да кем профессор, кем академик безне таптылар. Композиторлар кытлык бармы бүген дөрестән дә? Эльмира ханым. Җитмиме композиторлар бүген? Менә нәрсә дип әйтәсем килә. Иң беренче мәсьәләдә мәгариф ягыннан карасак, безнең менә Фәннәр академиясендә мин шунда эшләгәч, шуны әйтәсем килә. Түгәрәк сөйл оештырылды әлеге темага. Һәм без әлбәттә инде моны бер кат инде сөйләшеп алган идек бу темага. Һәм минем уйлавымча, монда балаларга менә шушы милли үзенчәлекне һәм тәрбияләүне башлауны нәрсәдән гыйбарәт? Әдәбият белән музыканы һәм анда бию сәнгатен берләштереп алып бара кирәк. Ни өчен дип аңлатам? Мәсәлән, Фәнис Яруллин, Шәүкәт Галиев, анда Габдулла Тукай иҗатын алыйк. Аларның бар әйтәлек күбәләк. Шәүкәт Галиевның җырлары бар. Шулай ук Фәнис Яруллинның җырлары бар. Менә шушы әдәби шәхесне дә өйрәнәсең. Аларның язылган шигырьләренә җырны да шул ук вакытта бирәсең балаларга. Һәм әлбәттә бию сәнгатенә килгәндә дә шулай ук биюгә инде такмакның сүзләре, мәгънәсе нәрсәдә. Димәк, монда менә шушы жанрларның үзенчәлеген, шушы төрле өлкәләр белән бәйләп алып барырга кирәк дәресләр. Бу элек язган шигырьләр. Хәзерге шагыйрьләрдә бармы ул язучылар? Нәкъ менә балалар җырларына алырлык шигырьләр. Менә әйтәм бит, безнең җырлаган заманнарда композиторлар безгә тәкъдим итәләр үз җырларын. Киресенчә булган, нәкъ менә, әйме? Хәзер бармы соң менә композиторлар? Бәлки шундадыр. Хәзер яшьләргә, яшь менә консерватория битереп чыккан, төп нигез менә җырларын тәкъдим итеп җырлагыз әле менә бу җырларны. Бер Илмир генә, башка композиторны белмим мин. Илмира бар әле безнең. Илмир бар. Менә Калип күптән түгел шундый тәҗрибә булды бит. Калип нәрсә иҗат оешмасы дип әйтик, инде без аны яшьләрне чакырып, шигырь язучылар, көй чыгаручылар, җырчылар, алар менә ничәдер бер 20-гә якынмы, әлләр туктап калды ул хәзер мин ахырын белмим. Ләкин алар җыр яздылар берничә. Балалар җырымы? Балалар җыры түгел шу. Менә без бит инде балалар җыры турында, мондый җырларны. Я, ансында язырга кирәк бит аны. Ул балалар җырлары бәйләнгән алар. Җыентык булдыру турында, Рәкаил әфәнде. Җыентык булдыруны гамәлгә ашырып буламы һәм моның өчен кемнәр эшләргә тиеш дип уйлыйсыз? Әсәрләр булса җыентык чыгарып була. Мин бер генә композитор Тәлгат Валиевны беләм. Алиш балалар үзәгендә эшли торган. Ул инде менә җыеп ике үзенең китабын чыгарды. Китаплары аның кибеттә
сатуда бар. Әмма килеп аны менә балалар белән шөгыльләнгән Менә Айсылу дөрес әйтте ул. кешеләрдә алып киткәннәре, эзләп йөргәннәре, Айсылу, сез нинди китаплар буенча тәлгатьтән укытасыз? сораганнары юк. Әйбәт булыр иде, әгәр шул китаплар анда бәлки бөтен шап та бетмәс. Бөтен кешегә җырларны ошатып та бетереп булмый. Ну, алар бит bir kitapka toplangan 50'den artık jırlar. Onlar arasından bik matur jırlarını söyleyip alıp bula. Siz Айсылу, нинди җырларны? Мен Озат әфәнде белән ризалашам, шуннан да менә минуслар булган җыентыклар, аларны гел җырлыйлар, бөтен конкурсларда шул җырлар. Шуңа күрә мин уйлыйм, җырлар алар күп, яхшы җырлар бар. Шул булган җырларга минуслар ясарга кирәк. Һәм аны интернетка урнаштырырга кирәк, әлбәттә аны балалар җырлаячак. Чөнки күбесенчә бит инде хәзер балалар фортепианога җырламыйлар, күбрәк минусовка җырлыйлар. Шуңа күрә шул проблема бар дип уйлыйм мин. Беренче чиратта шуны хәл итәргә кирәк. Бәлки нәкъ менә балалар бөтенләй биттеме ул? Бар академ вокал, эстрада бит күбрәк без. Балалар барыбер бит инде җырчыларга карап, кайсылар җырны өйрәнә башлый, шул ук клипларын карый, сүзләрен өйрәнә. Бәлки Шуңа күрә танылган җырчылар да бәлки балалар өчен җырлар башларга тиештер. Бәлки шулайдыр. Бәлки айрым балалар өчен генә иҗат итүче җырчы кирәктер безнең эстрадада. Юкмы? Танылган җырчылар. Рима ханым, сез килешәсезме? Айрым балалар өчен иҗат итүче һәм айрым балалар өчен генә башкаручы булырга тиешме безнең бүген сәхнәдә? Нишләп балалар өчен генә иҗаттыра тиеш дигән сүз түгел? Мөмкин түгел. Алар зурлар өчен дә язалар, профессионал композиторлар балалар өчен дә язалар. Язганнар бит, менә күп җырлар әйтәм бит. Хәзер тотта җырла китаптан алып. Замана балалар ул җырларны башкарырга телиме? Нишләп теләмәсен? Алар белмиләр ул җырларны. Укытучылардан тора. Менә 90-нчы елларда укытучылар да белми. 90-нчы елларда бик матур балалар өчен Гысман Сәдә сүзләренә Резида Әхиярова музыкасы. Ассаламу алейкум. Менә кая барма шуны башкаралар инде. Алия Закария и ассаламу алейкум. Ике җыр. Яратыгыз әле бар. Менә тиздән яңа ел җитә инде. Яңа елга татар җырлары рәхәтләнеп җырларлык. Шул әлеге дә баягы шул элекке композиторлар чыгарган җырлар, 3-4 җыр. Шул. Бүтән яңа юк. Димәк, алга китеш булсын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Нинди тәргеш булырга тиеш? Алга китеш өчен яшь композиторларга эшләргә кирәк. Яшь композиторларны үстерергә кирәк. Менә бала чагыннан ул. Үстерергә кирәк. Мөмкинме тагын бер генә әйтеп китим. Грантлар турында сүз булды. Менә бүген генә мин аның ниләрен укып утырдым. Нинди положениесе дип әйтәбез бит инде. Анда әйтелгән, бер генә номинациядә катнашсаң, икенчесендә инде катнаша алмыйсың. Димәк, син бер җыр яздың, музыкаль әсәр башка жанрда син әсәр инде тәкъдим итә алмыйсың. Менә бу да ниндидер шикләү минемчә. Чөнки монда инде балаларга шушы әсәрләр тудыру максаты куелган икән, димәк, җыентыклар булырга тиеш положениедә. Анда гомумән әйтелгән җыентыклар кирәк түгел, ул керми һәм кара алмый җыентык, балалар җыентыгын язмагыз дигән формада инде. Димәк, шулай булгач. Әйе. Ул тагын шикли бит инде менә шушы мөмкинчелекләрне. Менә мәсәлән, минем 100-дән артык җырым әзер бастырырга. Миңа финанс ярдәм кирәк. Ләкин мин инде әлбәттә әйе, менә әлбәттә бу монда хөкүмәт менә безнең инде шушы адымнарны хәер атлый башлады, ул якка таба. Шуңа күрә алга таба инде бәлкем безгә дә шуннан да менә шушы мөрәҗәгать белән чыксалар, без әлбәттә менә материалны тәкъдим итәбез Михаил бастырырга. әфәнде, яңа заманча балалар өчен җырлар тудыруда сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Таян ноктасы рух булырга тиеш. Милли рух. Милли рух булмаса бер нәрсә дә булмый. Мәсгуд абый, сез килешәсезме? Ул теге чиновникларга да кагыла, һәм Шул ук фикердә. Рима ханым, сез Иң беренче шушы өлкәдә эшләүче чиновникларда булырга тиеш ул. фидакарлык. Кирәк булырга тиеш җырны иҗат итүчеләрдә дә, шагыйрьдә дә, композиторда да. Алар менә хәзер ничектер теләк менә мин балаларга языйм әле дигән уй аларда гомумән юктыр дип уйлыйм мин. Чөнки юктыр дип мин теге сезне әйтеп тормыйм. Чыннан да язган гомумән. Алар Олы теге сәхнәдә эшләүче артистларга язсалар, алар акчасын да эшли, тегесен дә эшли, монысын да эшли. Җыр өлкәсендә дә без балаларны кулдан ычкындырабыз икән, күз уңыннан. Безнең әлбәттә киләчәк юк. Әйе, дөрестән дә шулай. Җыр ул сәнгатьнең бер төре булып кына калмасын инде, һәм безнең балалар әлбәттә инде милли җырларны тыңлап үссеннәр иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.